Кач инде, әйдә, яңа ел килә. Интервью алсам бар инде, соңга калмасам ярый инде хәзер. Бер тоткарладылар чистый. Сез кайларга барасыз? Менә интервью алсам бар иде, шуңа ашыгам. Кем соң син? Мин Рифат, Бир әле мин журналист тотыйм булам. әле. Ә сез кемнәр? Күрмисеңмени, мин кар кызы. Бу минем кыш бабаем. Әйдә, менә моны песитеп алырга кирәк. Кара әле, чыннан да безнең белән песи булып йөр әле, без бригада булып эшлибез. Йөрибез, заманалар шундый, шабашкада без хәзер. Әйе, акчасын да түләрбез, барысы да яхшы булыр. Син безгә ияр. Әйе. Безнең песиебез бар иде, но ул качты. Ну мин ашыгайм инде. Кача инде, ашатмагач. Соң мин бит акчасын түлим. 3000. А, акча дигәндә ник әйдә. Бир әле бүләгең дә миңа. Әйдә, әйдә, менә менә монда гына керәбез дә. Акчасын бүлеп. Акча эшлибез, акча эшлибез. Ни моңа кара әле, шуны матур кешеләр быз. Ничә бирәсез син Эй, менә атасы бай дип чыккан идем, бер тиен акча бирмәделәр дә, үзегез ничек яшисез килә, шулай яшәгез дип чыгарып җибәрделәр. Ник? Алай дисәң дә акча эшлим бит әле. Кайда эшлисең инде, бөтен акча хатын-кыз кулында хәзер. Хәзер мин менә хатын-кызлар бизнесвумен, вумен, хатын-кызлары да шундый ук хәзер. Ул ир-атлардан толк бар мени? Минем бизнес дип, безнеке инде менә капчыгын, капчыгын гомер буе күтәреп йөрде. Ни таягы? Таяк белән капчыкны ир-атларга ашаралармыни? Өсләренә ятсаң сытылалар, янына яткызсаң телевизор карыйлар, ә менә аякларына басырсаң качып китәләр. Безне менә Казан утларыннан бер малай чакырган иде, көтеп тора безне, шунда ашыгабыз. Ул Казан утлары каты янадыр ул, ә? Аларның ничек янганнарын мин белмим, анысы безгә кирәк тә түгел. Хәзер мин на правах хозяйки сезгә өйрәтәм. Син дә сул якта басып торырсың, син уң якта, аңладыңмы? Кем исәнләшә әле? Мин. Аһа, ә кем акча ала? Мин. Какой син акча аласың? Мин акча алам, бу минем бизнес, мин бит инде әйттем, бөтен нәрсә дә хатын-кыз кулында, бары бит миңа гына акча эләгәчәк. Ярар, акчаңны алырсың, әйме? Әйдә, кергәнче башта ашап килик инде. Шул ашау турында уйлар инде, тукта, әле бит әле салатлар әчер дип ясап куймады. Менә Яңа ел башлангач ашарсың, шул бер ашау турында Әйдә, тизрәк ашыйк та акчасын алып та китик, мин Хәзер акча мин сиңа Ничек тә ычкынырга кирәк моннан, бер атна ашатмыйча. Эх, өчпочмак булсын ие хәзер. Йә тавык боты белән Аш! И, я, и, елмаеп кына басып торырсың. Бергә керәбез, әйдә, киттек. Кая соң ул безнең теге кыш бабай? Акча эшләргә кергәндә генә качты кайда. Аның шундый китеп бара торган гадәте бар иде инде, дуңгыз малайның. Әйдә, шулай булса да керик, акчаны бит качырып нитеп булмый. Әйдә, икебез булсак, күбрәк бирер. Күбрәк ләгә, дөрес әйтәсең. Кара, син акыллы икән, әйме? Син, син, онытма. Ә Кыш бабай кая? Кыш бабай урынына песи килде. Песи ярамыймыни? QR коды юк аның, QR коды юк. Песи үзендә дә бар, миңа кар кызы кирәк тә Кыш бабай кирәк. Миңа кар кызы кирәк. Мин бит Кыш бабай эшлим. Әйдәгез әле, менә сез менә дигән мощный мужик, минем Кыш бабаем булыгыз. Риза! Синең белән тундырларга әллә кайларга китәргә риза. Алып китәрмен. Аласыңмы? Анда минем кыш бабай кылчык кына өрсәң егыла. Син ризамы миңа алырга? Риза. Әтей, әнине кая калдырасың? Ә мин нишлим? Әйдә, энем, шигыреңне укы, вакыт юк. Заказлар бик күп бит. Олым әйт. Кыш бабайны көткән идем. Килеп җитте кар кызы. Бабай ковидтан курка ди, өйдә калган ялгызы. Куар-коды да юк икән, вакцина кадатмаган. Социаль юл картасын да шунлыктан яңартмаган. Кыскасы шул, бабакайны кондуктор яратмаган, автобуска утыртмаган. Метрога кертмәгәннәр. Мәдәният йортларына якын китертмәгәннәр, чыршы тирәләрендә дә әйлән-бәйлән тыелган. Кыш бабайга мондый бәйрәм бик күңелсез тоелган. Аптекка да кертмәгәннәр маска сатып алырга. Сакалыңны! дип сүгенгән берәү ишек сагында. Маскаң юк икән, ни шагу, штраф түлисем юк әле, дигән ди бүләк сатучы кибеттәге шүрәле. Килмәгән ул, өйдә калган, гарьлектән яшь агызып, мыек-сакалы бозланып томалаган авызын, гафу үтенеп хат язган, пандемияне сүгеп. Хат өстенә яшь аралаш антисептигын түгеп, Кыш бабайны көткән идем, килде кар кызы гына. Бабайны өйдә калдырып, йөри ялгызы гына. Каршы алыйк юлбарысны, Ак барсның нәселе ди. Пандемия җәмгыятьнең бик гади бер кәсебе ди. Ой, улым, рәхмәт, ой, молодец. Кара әле, мин хәзер Әйдә, төш инде, сиңа, бүләк бирәм, бүләк бирәм. сиңа ни алам, күчтәнәч сатып алам, карпузны, әйме, сатып алам, яме. Яхшы. Менә Нишләп шулай әз соң бу? пенсия килгәч өстәрмен яңгыйласы. Менә бүләк, э, ни, түләве нинди бүләге дә шундый инде. Алла. Әти миңа әйбәт күчтәнәч Инде атам менә кирәк. шул конфетлы итеп кенә түләде. Ул бирәр иде. Әйдә, киттек тизрәк, шарыйк. Ярый, безнең эшебез бик күп. Алла. Карпузы. Карпузы. Менә акчасы да булды моның. Әйдә, минем эшне бирде инде, мин китим, ашыгыйм. Аннары бирермен, аннары. Безнең бригадада Кыш бабай да бар бит әле. Башта аны күрик, бүлешик, аннары ваклагач бирермен, яме? Киттек тизрәк. Аннары, аннары. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Теге ашатмый дип. Син мондамы ди? Без сине бөтен ни буенча эзләп йөрибез. Нишләп монда утырасың? Акча эшләдегезме? Кая минем әле? Эшләдек, эшләдек. Синең эшең монда юк. Син эшләмәдең, син ашап утырдың. А кая минем әле? Мин сиңа аннары бирермен, аннары, аннары, аннары. Мин эшләдем бит, мин, мин эшләдем. Сиңа да аннары бирермен, может быть, әгәр дә тагын эшләсәң. Сиңа да аннары бирермен. Аннары диләр дә, болар бит бушка эшләтеп, аннары дип алда биреп торган кешеләр, аның бөтен заманасы шул хәзер. Эй, ярар, Аллаһ Тәгаләнең алачагын булсын, булмый сезнең белән. Киттем. Менә синең саранлык аркасында мәчесез дә калды. Зато акчабыз бар. Синеке.